Алсу неге китә? Калдырыгыз Алсуны. Алсу, китмә дип кычкыра йөгерде Азат. Җигүле ат басу капкасыннан чыгып, күздән югалганчы йөгерде. Башта ул Алсу утырган чананы менә куып җитәм дип йөгерде. Бер як үршәгә тотынам дип үрелгәндә генә, инде үрәшәгә бармаклары кагылды дигәндә генә йөз түбән егылып калды. Аппарат җигелгән чана уйнаклап китеп барды. Торып тагын йөгерде, атка тагын якынлашты. Чана түрендә мамык шәлгә төренеп утырган Алсуны да аермачык күрде. Аның әйдә Азат, йөгер дигән сүзләрен дә ишетте. Чанадагылар исә баш очларында сыек чыбык булгап, көлешә атны куаладылар. На! Юкса икенче кызыбызны алып калырга да күп сорамас бу, нурлы алан егетләре. На! Кудаларның атын чыгарырга дип киереп ачылган капка әле булса ябылмаган иде. Ишек алдында әле һаман кудаларны узаталар. Тальянга кушылып, туган тумача әйттерә, биюен белә. Өй ишегеннән буран булып бөтерелгән җылыга төренеп, пар стакан һәм шешә тоткан хуҗа абзый килеп чыкты. Изүләре ачык, күзләре малай өйләндерү шатлыгыннан кысыла төшкән. Бәхеткә тулышкан авызы җыеп алмаслык булып ярылган. Стаканнарың путалы, уң кулыңга тот әле дип җырлый, кулындагы кырлы стаканнарны бер артлы кунакларына сузды ул. Эре хаҗалар иелгән тум тутарак тәлинкә тотып, аның артыннан Әминә апа йөри. Туй ике килми, кем юл аягы артыннан бер кабып та ал инде. Менә шулай. Эй, Әминә апа, кыстап та куясың инде. Юк, менә монсын, үзеңә карап торганын, симезрәген, дәүрәген тот әле. Эй, Әминә апа. Кыстау һәм кысташу авазларын тагы хуҗа абзыйның кәефле җыры күмеп китә. Ал күтәреп эчеп җибәр, кулыңа килгән стакан. Гармончы аның сайын җәһәтрәк бию көйләрен тартып җибәрә. Аяклар торган сайын ныграк баса, ишек алды бәйрәм итә, дөнья чайкала. Башка сыйыша алмаган бүрекләргә кадәр биергә теләгәндәй мәтәл чыгатып сикереп төшә. Изүләрдән гайрәт, дәрт бөркелә. Аяклар астындагы каты кар такмаклап шыгырдый, ә хуҗа абзый бәхетле. Хуҗа абзый сыйлый. Аракы, арыш майы, эш әле, карыш мәле. Кунаклар да бийгән җирдән җавап бирә. Аракыны, виноны бик яратам мин аны. Урам уртасында басып торган Азатта кемнең гаме булсын? Биючеләргә дәрт өстәп, зур учларын бер-берсенә шап-шып сугып торган әтисе дә күрмәде аны хәтта. Улына табан борылып та карамады. Ул арада ишек алдын тутырып, Баламишкин киенә Мәрьям түтекәй җырлап җибәрде. Аның яңгыравыклы калын тавышы авылдагы башка берәүнекенә дә ошамаган. Менә малай, мин сиңа әйтим, икесен бергә кушып эчсәң, метр ярым сикертә. Эх, әйттерәсең безнең Мәрьям түтекәй дип, кемдер җыр арасында аны мактап алырга да өлгерде. Ә ул исә үзенең моңлы крәшен акценты белән тагын да дәртлерәк итеп җырлавында булды. Кичен өйдә ирләрчә сөйләшү булып алды. Әтисенең малларны ашатып эчертеп ишек алдыннан керүе, мич каршындагы урындыкка килеп утыруы булды. Уңайын көтеп кенә торган Азат шундук аның тезләренә менеп кунаклады. Мине дә өйләндерәләр ди. Ата кеше ирексездән елмаеп җибәрде. Әмма үзен шундук кулга да алды. Уйчан кыяфәткә кереп, колак артын кашып куйган булды. Ничек булай инде бу? Сүзең бик җитди икән бит. Әйе, дип әтисенә ошатырга тырышып, малай да колагына үрелде. Кемгә өйләнергә дисең инде? Алсуга ди, Алсуга. Кайсы Алсу? Кем кызысың ул? Исемнәрен белмим. Хуҗа абзыйларның өр-яңа кодасы инде. Миңлегали абый өйләнде бит. Шуларның бәләкәй кызы инде. Шул буламы инде Алсу? Соң бик бәләкәй түгелмесең әле ул? Эй, әти, үсә ул, дип тынычландырырга ашыкты малай әтисен.
Той көне без Миңлегаяз белән тыңлап тордык. Хуҗа абзый менә булай җырлады. Бәләкәй булсын, матур булсын, кочаклагач үсә ул диде. Ишек алдында ук ишетелде. Үзең дә шундайың бит. Hey, әти дип җанланып китте ул кинәт. Әле мин сиңа Алсуның шәле, берейләре турында сөйләмәдем. Аларны күрсәң исең китәр. Менә каз бәбкәсе сыман йомшак һәм күпереп тора. Шәл дисәң дә шәл ул. Әти, менә шундый йомшак инде, гел мамык кына. Аларның бәк еракта, бәк биек таулар ягында бер туганнары бар икән. Менә шул тауларда шундый дәү мөгезле кәҗәләр йөри икән. Шул кәҗәләрдә генә шундый йомшак мамык була икән. Шул туганнары кәҗә тотучылардан шундый кәҗә сатып алган. Шул кәҗәнең мамагы бик күп була икән. Беләсең килсә, әти, шул туганнары Алсуларга да шул кәҗә аучыларыннан берәр кәҗә алып җибәребез дип язганнар. Кәҗә аучыларын гына табу кыен икән. Ул аучылар тауларда кәҗәләрдән булай кача-пуса йөри икән. Тотарга ярамый ди ул кәҗәләрне. Закон бар ди. Кәҗәләрне бәребер тоталар икән. Анысына да үзенә күрә закон бар ди. Алсу әйтә, әти, сезнең авылда матур икән ди. Нурлы алан дигән исеме генә дә ни тора ди. Аны алырга барат җигеп барырбыз, яме әти. Авылларына кергәндә дилбегәне миңа бирерсең. Әти кеше улын бүлдермәде. Бәхәсләшмәде, каршы да төшмәде. Күзләре йомыла барган саен малайның хыял уфуклары яктырганнан яктыра барды. Тавышы акырынайып тыныкланды һәм тәмам пышылдауга күчте. Такыр башын әтисенең култык астына яшергән Азат татлы хыялларына чумып, шул рәвешле изрәп, йоклап та киткән иде инде. Юк йомышларын бар итеп кергән берничә күрше хатын кич кырын хуҗа абзыйларның булдырында бер очрашып алды. И, Әминә апакаем, үпкәли күрмә, әйтсәм әйтим, киленең бигрәкләрдән матур инде, үзе җитез дә икән. Судан кайтышлый артыннан җитешмәле түгел. Бер тамчы суы чайпалмас. Башындагы шәле соң шәле, әйтеп аңлатып бетерлек түгел. Менә гел искитмәле инде, Әминә малай. Чишмә юлында очрашкач, башларым әйләнеп китте дип торам. Жүләр кеше сыман бер үзенә карыйм, бер шәленә. Бик каты мактагач, шәптер инде. Карыйксың, Әминә, дип калын тавышы белән моңырчы читтәрәк торган Мәрьям түти дә сүзгә кушылды. Таратып салгач, шәл бозырга гына сыймады. Ишек алдының уртасына ук чыгып бастылар. 4 хатын шәлнең 4 пишмагыннан тотып, иңелек аның зурлыгына сокландылар. Аннан кулларына алып, җиңгеллеген, йомшаклыгын мактап туймадылар. Шимитеп кенә мамыгыннан тотып күтәреп карадылар. Кияздәнеп, шәлне муеннарына, иң башларына салып куандылар. Бу тикте дә булыр икән, малай. Мамыктанмы соң бу? Әллә башка бер хикмәттәнме? Кәҗәнеке генә түгелдер лә. Көмеш җепләрдән бәйләнгән мени. И, малай кайын, килешүен генә күрәле, йөзләреңне балкытып җибәрде бит. Зурлыгын әйт син аның, зурлыгын күк көмбәзе мени. Өстәвенә зәңгәр нур сибеп тора түгелме? Ул нинди кәҗә икән? Йомыш табып, Әминә апага сугылган хатыннар караңгы төшеп, күк йөзендә йолдызлар кабына башлагач кына туралышты. Күзләренә йокы керми йөдәтте. Төшләренә дә шәл керде. Сезнең якларда ничектер, безнең нурлы аланга килен төшсә, аны кайнанага түгел, бөтен авыл сыный. Килен булып төшкән кызның һәр адымы, һәр хәрәкәте һәм үз-үзен тотышы аерым бер игътибар үзәгендә торып, атна ункын дигәндә аңарга хөкем чыгарып та куела. Кеше кадәр кешене алай гына да түгел, яшь җилкәнче хатын-кызны күреп тану һәм нәтиҗә ясау өчен бу аз вакыт билгеле. Әмма нурлы анадылар бу эшне озакка сузмый. Хөкем кагыйдә буларак дөрескә чыга.
Хуҗа абзый белән Әминә апага килен булып төшкән Айсылуның эшен бер атнага да сузып тормадылар. Нәтиҗә икенче көнне үк ясалган иде инде. Баскан җиреннән ут чыгара. Хуҗаның Миңлегалие иреште бәхеткә, диделәр кибеткә кагылып чыккан күршеләре. Югарысын кызы ич. Алар, тоткан җиреннән умара торган. Озын сүзнең кыскасы шул, урман аръягындагы югары сөннән килгән киленне нурлы анандылар беренче көнне үк үз итте. Азат та үз сүзле малай булып чыкты. Алсуны алырга кайчан барабыз дип һаман әтисен йөдәтте. Әти кеше юк сәбәпне бар итеп, малай зарыгып көткән ул көнне чигерә килде. Бу арада сәбереп тә тора, буран чыкмагай диде. Урманга карны тирән салган, бераз юл төшсен инде диде. Малай көтә бирде. Бердән бер юанышы яңа көн туган сайын Айсылу апасын күрү иде. Миңлегаяз янына кергән сайын аның кем дип тора, кияү кергән икән бит, үзебезнең кияү дип үз итеп каршылавы бигрәк тә ошыйды Азатка. Ниһаять, зарыгып көткән көн килеп җитте. Ул кичне әтисе күршеләрдән күтәренке күңел белән чыкты. Иртәгә иртүк юлга Хуҗа абзыйның үзе белән барырга булдык, диде ул ишектән килеп керешкә. Үзе баргач юлыгыз уңаршы, әйбәт булган, диде әнисе. Бирсәләр генә ярар иде инде. Буларны күреп, ишетеп торган Азат кулларын шәбәкләп мәтәлчек кенә атмады. Хуҗа абзый белән баргач, алып кайтмыйлармы соң? Алып кайталар булай булгач.